Күзле күңел күзгісі. Күзле fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşu, Күзгә күз қарашып тапшыруында. Тынғы білмей жер әйләнә күшәрендә. Бар тіреклік хәстәрендә, эшләрендә. Бал қыртлары кебек яшисез, хөрмәтле телевизор караучылар, үз гомерегез исләрендә. Шабабыз, йыгылабыз, торабыз, күтәреләбез биеклеккә, төшәбез, киябез, сызланабыз, шатланабыз, канатланабыз, аннары бар нәрсәдә тагын кабатланабыз, каядыр ашыгабыз, дөнья куабыз. Шыр ишетәбез кинәт, тукталабыз. Бар дөньяны туктатабыз. Искитәрлек матур музыка аһәңе белән башланып китте. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Туган тел эфир дулкыннарына киләнгәнсез күпләр инде безне танып беләләр. Студиябызда күркәм кунакларыбызны кайнар сәламлибез. Алар сезгә бик күптәннән яхшы танышлар. Башкортстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Роберт Тимирбаев белән Башкортстанның атказанган артисты Фәридә Тимирбаевлар. Матур гаилә, музыкаль гаилә, моңлы гаилә. Ә инде башлагандагы фикерләремне дәвам итсәм, шул җыр туктатып, җыр белән ничә еллар кеше күңелләренә бәреп кирип яшәдегез. Роберт, Фәридә, күпләр керә, ләкин үтәлми. Ә үтәр өчен ни кирәк дип аңлыйсыз. Орлык салу халык күңеленә, кеше күңеленә шытамы ул? Шыталамы? Шәшәк булып үсәләме? Күпме еллар күңелләрдә орлык булып төшеп, шәшәк гөлләр булып үскән җырлары киң таралып гомер сөрә бу ике сандугачның, пар сандугачларның. Бу турыда һәм башка бик күп матур мәгълүматлар турында ишетерсез. Якынрак килегез безнең янга. Кәефләрегез ничек? Шөкер. Аллага шөкер. Сәләмсез, хәерле. Эй, шундый рәхәт булып китте. Алдан ук сорауның шундыйын бирәм. Кайдан хәтердә калды бу ки, Роберт? Ой, менә Татар Башкортстанда бик истәлек кенә дигән сүзе бар инде. Бу инде урысча әйткәндә ностальгия минем күңелдә һәр вакытта ла, чөнки Яткар дисәң дә була. Яткар, мин нидә баласакта иртән әле мәктәпкә бармаган вакытта әле, бик бәлки вакытта атай мәрхүм турып, менә нәнәйнең сандыгы була торгайны, шунда утырып тальянда уйнап, менә шу көйдә уйный торгайны. Мин һәр вакытта ла истә. Һәм инде ул турып, шу гармунны куеп эшкә китә, мин турып, шу сандык өстенә утырып, шу көйне булаштырып өйрәнеп киттем бер мәлдә. Тальянда уйнарга. Көндә кабатлый торгас. Менә шул күңелдә калган инде. Шуга күрә лә менә шул тапшыру белән Зифаның сакыруынан файдаланып әйтәм, бер уйнап алайым әле дип уйнадым инде. Бигрәк матур булып китте. Менә шушы ноталарның биеклегендә калыйк ахырына кадәрле. Һәм инде матурлардан матур бер сорауны бирәсе килә бу матур парга. Сез үзегезне бик бәхетле кеше дип таныйсызмы бүгенге яшь дәрәҗәсендә, бүгенге иҗат дәрәҗәсендә, бүгенге тормыш көтү дәрәҗәсендә? Кайсыгыздан башлыйбыз икән? Инәй Фәридә Тимирбаева. Әйдә, Фәридә. Мин инде Аллага шөкер дип әйтәсем килә, чөнки дә иҗат ягыннан минем уң кулымда, сул кулымда бөтен яклапта Роберт ярдәмчел, чөнки мин җыр эзләп, кемнәндер бирегез әле миңа җыр дип чыгып китмим. Бу яклап бу бит инде зур бәхет. Икенчедән ул баянда уйный, баянчы. Зифа Гаеваның эшен кәмиттем дип. Әйе. Шәрәк. Сөйләргә түгел. Шуңа күрә инде бу яклап мин бәхетле иҗат ягыннан. Әни буларак мин балаларым белән бәхетле, балаларыбыз белән бәхетлебез. Шуңа күрә нәнәй картәтибез хәзер, ул яклап та бәхетлебез. Минемчә
бу үткән гомер зая үтмәгән, яхшы үткән, бәрәкәтле булган, шатлыклы булган. Алла бирсә, алдагысы көндә шушы бәхет ташлап китмәсә, без тигез генә яшәсәк, без бик бәхетле дип саныйм. Мин үземә калса, Юкка гына шулай башламадым. Чөнки дә менә бу әйберләрне мин әле сүтеп әйтеп бирер идем. Шуңа сез шулай, шуңа сез шулай. Үзегез тәгаен менә шул фикерләвең белән бер үзегезнең гомерне, матур парлы гомерне бер әйләнеп үк чыктың, Фәридә. Бу матурлык истәп җибәрде тапшыруга. Һәм инде ераграк елларга кайтып китәсе килә. Әллә күпме ел аралыгы популяр булып торган җырларны әйтеп үтәсе килә, кабат-кабат. Ак байларда ак вәгъдәләр. Балаларга фатиха, гомерләрне үлмәс җыр итәйек. Санама кәкүк, санама. Әле бу берникадәр аз гына мин әйтә башлаганнары гына күпме җырларга агыгыз сулар кирегә, матурлык биреп тормышларына, жаннарына гам, ям истәп яшәп киләсез. Берегез Брай, берегез Әлшәй җигете, берегез татар кызы Сылу, икенчегез Батыр башкорт егете, Башкортстаныбызның үрнәкле иҗади пары булып гомер иттегез. Ничек танышты икән шул? Үзе онтып китмәсен, хәтерен яңартып, тагын бер гашык итеп кайтарып җибәрик әле Фәридәгә, Роберт сиңа сорау бирәм. Мин һәр вакытта бу сорауга әзер. Чөнки мин филармониядә эшләгән вакытта бу 83 елда булды, январь айында, январь урталары, безнең сессия вакыты, мин укый торган вакыт, мин ситтән торып укый идем, сәнгать училищесында. Шунда мин филармониядә уйнап утырган вакытта, шу программаны уйнап утырган вакытта, безнең Галил Дархан Скудашев дигән режиссер була торган, хәтерләйсең инде, мәрхүм бик әйбәт кеше иде. Авыр тупрак еңел булсын. Фәридә менә ул таныштырып бирде инде шуңа. Биктәни шул вакыт минем өчен бик кадерледер бүгенге көндә. Һәм инде кешенең язмыш дигән әйбер бар. Ничектер шул нөктәгә килеп җиттеләр, и шул вакыт килеп биткәндер, һәм мин сәхнәдә Фәридәгә уйнадым. Алар тыңларга тиеш иде. Фәридә ирланы, шуннан бергә эшләп киттек инде. Озата киттем. Шу тыңлап беткәч, автобуста озата киттем инде, ничектер шулай тиеш иде бит инде. икебез бер якка кайта идек без. Тиеш иде ди. Ул вакыттагы егетләргә барысына да димәк кызны матур итеп тиеш узатып куярга. Шулай бит. Шулай булгандыр инде күрәсең. Мәгънә дигән сүз. Мәгънә, дөрес әйттең, Зифаны. Ул вакытта мәгънә булгандыр инде. Шундай ташлап китү бик килешмәгәндер инде. Бер-берегә якын килдек инде шул вакытта ук. Шуннан мин узатып куйдым инде ул теге үзләренең туганнарына килеп туктагайны. Уфала, шуңа күрә мин кайтканда ва киткәндә шунда керә башладым. Бригадир аты кебек. Тартып тора инде шул якта. Күңел тартып торган инде. Менә шулай кавышып киттек без. Күпме вакыт дуслашып йөрделәр икән бу матур пар дисәләр. Без ана шу яңа елдан соң январьдан майга хәтле. Бик күп вакыт түгел. Ай күп йөргәннәр. Бигрәк озак булды. Март айында ул миңа килде дә әниңнәргә кайтайык ди. Шуннан кайттык та хәзер. Әткәй белән Кәйне утыртып алдык. Фәнүнә Сиражетдинова безнең белән баш кодагый булды бит инде. Шуннан соң хәзер концерттан соң кирдек тә Карый абый ди Фәридәне ди мин алып китәм ди. Шуннан соң хәзер юк ди, алай булмый инде ди. Ярар бирмәсәгез мин ди урлап китәм диде. Урлашып йөрмәйбез инде улым. Син әтиеңне, әниңне алып кил диде ул. Шуннан соң хәзер әтиләре, әниләре белән Робертның без инде кирегә карагышка минем туган авылыма кайттык. Шуннан инде туй вакытын сөйләшсек, шул ак майларда ак вәгъдәләр нәкъ менә шушы безнең өйләнешкән майларны хәтерләткән җыр. Май айында өйләнештек. Әйтәләр бит, май айында өйләнешкән кеше гомер буе майытсы будет диләр. Һич тә дөрес түгел. Май айында өйләнешергә теләгәннәр, сезнең өчен әйтәм, өйләнешегез. Менә Аллага шөкер, без бит Аллага шөкер яшәп ятабыз. Май айында бөтенесенә дә Фәридә бер көтеп торган бер хатын кызга бит әле Робертны чыгарып куймаганнар, шулай бит. Ай рәхәт кенә әйтә ул. Шәп әйттемме, Роберт? Бик тә матур. Зифана Гаева алама әйтергә тиеш түгел, чөнки ул шагыйрь, композитор кеше. Менә йыр туу мәсьәләсендә менә бу акмайларда вакытлар йыр төрлечә языла. Утырып та язасың, ятып та язасың, йөреп тә язарга була, төрлечә була. Кайбер кеше Зифахан аңлатырга түгел ул белә. Шуңа без Зифана Гаевага карап инде сөйләшеп утырабыз.
бәләкәй балайны Азаматты итәкләгәнмен дә Рамил Шурагуловка китеп барам. Юлаша гына тора ине. Шуннан менә башка көй килде, үзеннән үзе көй килә. Тегәле шигырь юк, ни юк. Бигрәк Барып биткәнче көй туды. Рамилгә теге, шуның көйнең размерын язып бирдем дә теге балконга сыгып бер тәмәк тартып биткәнче бер куплетын язып алып керде. Менә бит, туарга булган җыр. 10 минут эчендә менә шундый барлыкка килде инде. Йөрдән язмышын белеп булмай, мәләкәм булды, ничектер халыкка якын булды инде. Аллага шөкер. Бик матур җыр, бер дә картаймый торган җырларыңның берсе. Аннары шаулатып туйлар булдымы? Шаулатып туйлар ясадык. Элек бит инде туйлар шулай була торган, бер атнаны бер якта, ерак бит инде аралар. 2-3 көн була торган иде. Шуннан хәтеремдә калган, туй башланып китте. Аннан соң туйның кунагын бит инде төрлесе ашка алырга тырыша. Ул ашка йөри торгач, әйләп чыкканчы кишләр җитә. Кич белән тагын утырасың. 3 көн туй булды, 3 көннән соң инде кунаклар кайтып киттеләр. Икенче атнаны Раевкада бит инде безнең туй. Анысы да 3 көн булды. Шулай итеп кунак булып, кунакларга йөрешеп, бөтенләй белән туганлашып, әти-әниләр теге кода-кодагый гына түгел туганлашып бетәләр бит инде йөри торгач. Шулай итеп матур итеп без туйлар үткәрдек. Шуннан инде туйдан соң инде ул туйда безнең бик шундый кызыклы безнең артистларыбыз булды. Үзебез өчен якын менә Вали Тилембәтов безнең свидетель булды. Ул инде свидетель түгел, следователь дип шулай итеп кызык итеп көлештеләр. Шуннан инде мәрхүм безнең Шамил Хамадинуровлар, безнең Роберт инде Шамил Хамадинуров бригадасында эшли иде. Һәм инде алар килеп, шуннан бик матур итеп инде бөтен артистлар җыелышып, шулай матур туй ясадык. Шуннан инде без туйдан соң кайттык та, без Роберт белән шул Робертның бригадасы мине үзенең канат астына алып, шушы Шамил Хамадинуров группасы белән без гастрольләргә чыгып киттек. 9-нда туй булды байның. 10-нда гастрольгә чыгып киттек. Туйның моңаенда иң матур урыны өлеше дип әйтәсе килә. Син уйнап торгансың яңа кыдаларга, кыдашаларга, син җырлап торгансың яңа якка, шулаймы килә? Проблема юк. Тамада сакып тормалык. Тамада да кирәкмәгән ул вакытта. Элек бит инде икенче төрле буладыр туйлар. Андый тамадалар юк иде бит инде. Су башлаттылармы Фәридә синнән су? Булды. Ул вакытта әле юк иде, менә шушы теге су сата торган. Кызык итеп әле дип, шушы суны без сата башлаганык бөтен кеше шул хәзер. Шуннан киттеме юк? Китте ул шуннан. Без әйтәбез кызык итеп әле. Анда инде теге копейка салалар бит инде. Бик шуннан да китмәгәндер инде. Мылтык атмадылармы соң келәттә? Юк. Мылтык атмадылар. Арба менән Мусага ташыдылар. Кудаларга. Анысы бик кызыклы булды. Безнең якта анда йола юк бит инде. Шуннан соң кемдер арба тартып китеп бара икән, арбасын гына теге кешесен генә тартып алганнар да арбасыннан инде киттеләр алып, арбага утыртып, мунчага ташыйлар. Безнең бөтен кодагыйларны инде шуна аптырашып, кайберләре теге качалар. Шулай итеп кызыклы, бик кайткач инде аны бик кызык бөтен йолаларын барлап матур итеп үткәргәнсез. Туйлар узып, шундый матур гаиләдә балалар үстердегез. Балаларыгыз хакында берникадәр белешмә дә бар. Хәзер инде малайлар үзләре, үз һөнәрләре, үз юллары, оныклар ничәү бүгенге көнне? 3 булдылар. Кемнәр, малайлармы, кызлармы икән дисәләр? Безнең улы оныгыбыз Кәрим, аңа менә 6 яшь тула, Алла бирсә. Рөстәм 3 яшь тула. Самира кызыбызга 2 яшь тулды. Шулай без Аллага шөкер шундый матур оныклар үстереп, контактларга кирип карасаң, әле Роберт, әле Фәридә бәләкәй чакларыннан алып, әлеге минутларда үсеп барган оныклар белән дә шундый матур мин күзәткәлим, карыйм, сыкланып үтеп китәм, карап шул кадәр матурлыкта дөнья көтәсез. Инде бүгенге халәткә килә хәзер инде Брай белән Әлшәй берләшеп, күңелләрегез бер булып Уфа шәһәрендә гөрләтеп дөньялар көтеп, популярлыкның инде төрле этапларын үттегез, күтәрелеш вакытлары булды. Ярларга бәргәләнгән иҗат гомерләре булды. Шулай бит Роберт. Чөнки сәяси вакытларның төрле вакытлар җилләренә дә моң кешесенең йөрәгенә бит ул бик каты кагыла. Калганнарга ул авыртып бәрелми, ул кирәк кебек була. Ә моң кешесе андыйларында үттегез. Бер кайда сынатмыйча бүгенге әлеге минутта ник мин туйларны да хәтерләп утырам. Һаман шул бирешмәс Фәридә Роберт булып утырасыз. Бүген инде без бигрәк матурлыклар турында, үткән еллардагы авырлыклар турында сөйләшеп тормабыз. Әйтәсем килә, карап күзәтәм Инстаграмнарда башка кешеләр бит инде
дуслары белән дә мактанып куйган чаклар бар. Инде хәзер әйтәләр, дуслык дигән җәйләүләргә чүпләр өсте үсеп китте, дуслар сирәгәйде дигән. Кайбер кешенең күбрәк була, сирәгәйгәч кыенрак буладыр бәлки күп булганда. Кайбер кешенең ярдәмчеләре күбрәк була, иҗат кешесенә ул ярдәме дә кирәк булган электән. Кайбер кешесенең сезнең мин күрәм бик күп кенә клипларны сез Эмират якларында төшердегез. Құшларға да қанат өскеш, қанатларға қуәт күшкеш, қалдыра бит туған ұясын. Әккәй үшін бала, әр шақ сабый болып қала, ясны шығыз бірік сынмасын. Әккәй үшін бала, әр шақ сабый болып қала, ясны шығыз бірік сынмасын. Анда сезнең Исмәгыйль дигән бик каты шәпкеле дус җегетегез, аның белән мөнәсәбәтләр нинди һәм ничек танышулар булды? Менә Эмиратларда сезнең бер карасаң матур катерларда сезнең фотосурәтләр, икенче карасаң шундый мөселман йолалары буенча өстәл артында матур иттереп, хәтта бер җирдә бик кызык итеп укыдык. Эмиратка бит инде җылынырга барабыз. Фәридә дә матур итеп барган, Исмәгыйльгә журналистлар бәйләп, оек башлар бәйләп алып барган. Инде ансын теге кура җиләге кайнатмасын әйтеп тормыйм, ансын бик аларга тансык. Аннары чәкчәк алып барган, татар башкортның иң кирәкле тәмле кәчләрен шул оек баш алып барганнан үзенә сорау бирик әле, һәм ул кем, сезнең өчен нинди кеше булды бу тормыш урыныгызда, бу оек баш турында да. Аны кая киеп, берәр кайда сез кайтып киткәч, берәр кайда киеп йөрделәр микән дигән сорау да кызыксындыра. Әллә бәлки музей итеп белеп куйганнар. Юк, Зифа. Ул төрле вакыты була табигатьнең. Анда да суыклар булып куя ул. Теге бездә кышкы кебек суык булмаса да, Син чынлапта жылытыр өчен алып бардыңмы, әллә кызыгы өчен алып символик рәвештә? Кызык өчен алып бардым. Ул инде аны шын күңеле белән кабул итте, чөнки ул туган якларын сагына. Бу кем инде? Бу без инде ничек дип әйтим, бу безнең 10 еллап Роберт баргач танышып кайткан иде. 10 еллап безнең шушы иҗади элемтәдә торабыз. Ул чөнки бик күп җырлар яздырып алды, бик күңеленә якын кешеләрне яздырып алды. Робертны бик якын итте ул. Шуннан инде юбилейларына да кайттылар, алар балаларын җибәрде, үзе кайта алмады. Шулай итеп бик тә якын кеше булып китте бу безнең өчен. Шуннан инде безнең туганнары белән дуслашып китеп, шулай итеп бик якын кешеләр булып калдылар алар безнең өчен. Туйларына бардык, кызларның туйларына чакырдылар Эмиратка. Анда бардык. Аңа инде җырлар бүләк иттек. Шушы җырларына туй җыры дигән җыр хәтерегездә булса, шушы җыр менә шушы фақат шушы менә гаилә өчен язылган җыр. Дуслар гомумән күп булдымы тормышыгызда? Хыянәт иткән дуслар булдымы? Әйтә аласызмы? Әллә инде хәзер еллар үткәч булганнары булса да җибәрдек инде, җибәрдек күңелдән авырту итеп тотмыйбыз, әмма булдылар дип әйтә аласызмы? Зифа, тормыш бит ул, дөнья. Төрлесе булды, Аллага шөкер. Менә яхшылары да бар, булды. Теге үтеп китә торганнары да булды. Һәм кыенлык китерә торганнары да булды. Әмма ләкин шулай булуына карамастан бөтенесе дә кирәк тормыш өчен. Кыенлык китерә торганнары безгә ниндидер дәрес бирделәр. Аларга да бик зур рәхмәт. Андый дәрес алмаган булсак, фәһем алмаган булсак, бәлки без икенче төрлерәк яшәгән булыр идек. Аларга да бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Шуңа күрә яхшы дусларыбыз, Аллага шөкер. Әле дә булса 20ләп, 30лап еллар без шулай дус булып яшәгән дусларыбыз да бар. Ярдәм иткән дусларыбыз булды. Аларга бик зур рәхмәт. Бик авыр, бик кыен вакытлар булды. Әле син әйтеп үттең бит әле. Андый вакытлары да кирәк. Чөнки бүгенгесенең кадерен белер өчен элеккеге авырлыкларны җиңеп чыгу кирәк. Шуңа күрә мен андый дусларыбызга да рәхмәт. Бигрәк тә менә безнең гаилә дусларыбызга бик зур рәхмәт әйтер идем. Шушы форсаттан файдаланып, бигрәк тә инде мен Кантиковлар гаиләсенә, Рәфкать Абдулхаевич, Рәфисләргә, Әлфия апаларга, алар безнең гаилә дусларыбызга, түгел туганнарыбызга әйләнделәр. Аларга бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Мин Рәис Марвановичларга, Зөһрә Габдуллина белән Сафиннарга, Ралиф абыйларга, Ралиф абый,
Рәсүл, барысына да бик зур рәхмәтлебез. Һәм дә инде менә Иҗатташ дусларыбызга, якын булган иҗатташ дуслар. Мин бит әлбәттә өчен әйтеп бетмәдем. Һәрберсенә менә һәрбер дусларыбызга, иҗатташ дусларга инде алар бигрәк тә безнең якын. Без бит бер кухняда кайный торган кешеләрбез. Шуңа аларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Багаутдиновларга, Наил Явдатовичларга, Гөлниса Шамилевналарга, һәммәсенә без инде барыбыз да зур рәхмәтлебез. Инде дә дуслар бик күп булмый диләр. Менә Тимербаевлар гаиләсендә бик күп сакланганнар әле алар. Әз башкаларда әз тарайыштык, даирәдә диләр. Гомумән шаулы мәҗлесләрне яратасызмы? Әллә якыннар белән генә, җылы гына аралыкны яратасызмы ял иткәндә? Менә дусларны бик күп сөйләгәч, мин күз алдына килде Тимербаевларның дуслары төзелешеп утырган җәйләү, хәзер җәй алар белән бит бару аралашып җылылыкны һәр даим тоеп, бер-беребезне тоеп торга тиешбез. Ничегрәк, Роберт? Шаулы дип минем үземә килгәндә, минем иске тормышыма килгәндә, ул мин тынгылык яратам. Тынгылык. Безнең эшне беләсең инде, Зифа. Ул алай гына Бәлкем шуннан килгән әйбер микән. Тын гына утырып, мин машала музыка тыңламайым. Табында утырганда иплегенә утырырга яратам күп сыракта инде. Ну, ярламай кемгә ничек бит инде теге кунак хужаның ишәге дип әле шундый бер ни бар. Хужа ничек, хуша шулай кыйланабыз инде. Ярлап та ибә. Әүсәсен мен ял иткәндә, аз күләмдәге генә якыннар арасын яратасызмы? Зуррак шаулап торган, шоу булган мәҗлесләрнеме, юкмы? Якыннар. Юк, без якыннар белән утырганда, җыелышканда эчкисез табынны яратабыз. Хәзер менә модага кергәннән түгел. Актуаль түгел. Мода өчен куганнан түгел. Әллә менә еллар үтепме, ничектер электән дә яратмай идек менә. Хәзер инде бөтенләй белән дигән кебек әкрен генә үзебезчә генә балалар белән, шулай иттереп туганнар белән җыелышканда шулай ипләп кенә сөйләшеп кенә утырырга яратабыз. Музыка тыңламыйбыз. Сез ничектер бездә менә шулай хәзер. Музыка тыңламый торган җырчы белән музыка тыңламый торган композитор барлыкка беркем гомумән ышанмыйбыз инде. Ничек инде Робертның яңа җыры туган, Фәридә шаулы түгел. Баян белән генә менә шулай ипләп кенә утырырга яратабыз. Бик инсафлыга әйләнгәннәр икән булар дип утырсыннар әле. Карагыз, теге Роберт белән Фәридә дә түгел икән булар дип аптырап халыкны әмә бердә кадәр. Зифа менә ни 77 елда килгәнем Уфага филармониягә эшкә кердем. Шуннан башлап туктаганым юк. Армияга алдылар, анда ла теге оркестрда хезмәттәргә туры килде. Армиянан кайттым тагы филармониягә. Гел сәхнә, гел иҗаттан бер никадәр ару бар. Ару бардыр инде, Ару микән ул, ну мин теге ул тую түгел, тую. Азрак бер никадәр инде шуңа аннан сүлпәнәю бит барбер яшь белән дә килә диләр. Шулай. Менә карап утырам, әле бер җирдән сорау бирәмен инде. Фәридәнең чәче кап-кара, Робертныкы ап-пак. Мин бит ак буявын беләм, шуны буяп куям. Үзе нәселдәнме, Фәридәдәнме, үзеннәнме тыңгысыз булганнан үзе килешеп тора ул Робертка. Гомумән әйтәсем килә әле, комплимент бик яшәреп килгәннәр булар икәү. Әле соңгы вакытларда, әле соңгы аралыкта бик якыннан алай күрешкән юк. Төрле вакыт аралыгында була торган идек бергәле, күз тимәсен дип утырам мин дә. Роберт шулай да бу ак чәчләр генетик яклапмы? Мин генетик яклап булган соракта ла ул ине яклап булырга тиештер дим. Чөнки атай минем соңгы көннәрендә тиклем кап-кара чәчләр китте. Мен шундый диде. Ну, мин врач түгел инде, бәлкем минем диагноз куя алмыйм инде. Әйтәлми инде, Фәридәдән дип әйтеп булмый бит инде. Кырында утырмаса да әйтәлми, безнең кайтасыбыз бар бит әле Фәридә. Роберттың өйгә мин сине күрәчәм. Зифаларга килешә тине бит, килешкә сәйгә. Килешә. Этлек уйлап кына сорау биргән идем, ни дип җавап бирерләр икән дип. Судан кырышыгалар бит булар. Рәхмәт, хөрмәтле дусларына шундый күңелчә әйтеп сөйләшүләрдә сез сенсацион дусларыгыз күп булды. Менә вакыйгалар белән бәйле булган Ралиф әфәнделәр вакытлары булды. Алсу юбилейларга кайтып самолетлар белән генә җырлап киткән чаклары да булды бит. Халык ул вакытта шитеп калдылар, сөйләп тә алдылар. Кем яхшы якка, кем бит инде ул кемнең әйбәт булганын кемдер теләй, кемгәдер ул бик менә
Ниядер ул кемнең яхшырак булганы, кемгәдер кыенрак була бит. Менә шушы ягы да бар, дөньяның андый яклары да булмады түгел, һаман дуслык дәвам итә дип уйлыйбыз. Уяндыкларда һәр вакыт, һәр даим сез катнашасыз бик зур чараларда, һәм шулай ук сезнең бик якын дусыгыз булды. Гомерлек дип әйтсәң дә Салават Фатхетдинов, ансында беләбез, эшләп тә кайттыгыз шулай бит. Шул вакытлар үтеп, хәзер рәхәтләнеп иҗат итәргә Мечта дигән матур урында хәзер сез йорт тергездегез. Мин инде фотосурәтләрдә генә күрдем, әлегә кунак булып барган юк. Ләкин анда күргәндә мин бер вакытта да Фәридәнең эшләп йөргәнен күргәнем юк, кызганычка каршы. Анда һәр вакыт никтер фотосурәттә, видеоларда булса, Роберт нык каты эшләгән кеше булып, кисточка тотып йөриме ул, яки төзүчеләр янында йөриме, бу уңганлыкмы? Фәридә аш-су тирәсендә булып күренмәйме инде? Менә шушы зур мәшәкать куптарып, бүген беренчедән зур сөенеш, бу инде сезнең үзегез өчен Улыгайга ягына барганда аша торган иң матур мөхит илегезме? Тыңгылык илеме, Роберт? Электен әйткәннәр бит, ир кеше агас утыртырга тиеш, үй төзергә тиеш дип, шуны калышмаска тырыштыкмы инде, әмма ләкин инде Безнең малай тырышып. Без тегеннән бирегедә әле, моннан бирегедә әле дип йөрмәнек инде. Аллага шөкер, теге булган мөлкәтебез белән файдаланып дигән күп шул йортны күтәрә башланы. Әкрен генә төзеп киләбез инде, менә бетергә тиеш торабыз. Азамат улыбыз, без бергәләшеп төзибез аны, шуңа күрә инде. Һәрбер килгән кешегә без шатбыз, мунса бар. Мунча бар, җире матур, Фәридәнең уңганлыгын мин чынлап та беләм инде. Аның инде контактта да рецептлар анарда ничек пешереп өлгертәдер ул. Рецептларны бик үзе дә эзләнә, чыкына, ул турыларда аш-су бүлмәсенә керербез. Менә хәзер килдек дип кунакка бөтен телевизор караучыларны чакырам әле мин сезгә Мечтага әлеге минутларда килеп кердек. Матур иттереп хуҗабикә буларак Фәридә каршы алды. Һәм Роберт кунакларны каршы алу белән аш-су бүлмәсеннән тәмле исләр чыгып тора, өй якты, һава саф, тыныч, рәхәт, һәм шунда кунакларга баянын алып уйнап җибәрде, Фәридәсе җырлап җибәрде. Күрәсегез киләме шул халәтне? Мин хәзер булдырам сезгә. Әйдәгез әле дусларым, бер матур иттереп, моң агылдырып, шул үзегезнең йорттагыча җыр бүләк итеп алыгыз әле туган телне яратып караучыларга, үзегезнең җырларыгызны яратканнарга, тамашачыларыгызга. Афарин. Бигрәкләрдә рәхәт булып китте. Әйдә урыннарыгызга, хөрмәтле дусларым, шундый искитәрлек, көнләшерлек кешеләр, көнләшерлек бар булганнар яшьлектән, әледән инде матурлар дип әйтәсе килә. Һәм карап торып, мин соң инде этлек әлегедә уйлап утырам. Көнләшүләр булдымы менә шундыйсыз бит. Бирегез уйнап торган, бирегез җырлап торган, яшьлектә дә булган, әлеге вакытка кадәр дә күпме гомер киленгән парлап. Көнләшү булдымы синдә Фәридәгә карата? Бәлкем булгандыр да ул, менә
бик озак булмады. Чөнки ничектер күнегеп биттемме, мин сәхнәгә менәләрдә, косаклап үбәләрдә, сескә бирәләрдә, инде шундый. Теге минем өчен теге шулай тиеш күп. Баштарак кытыклана торган иде мәзрәк, баштарак. Шулай дип, баштарак кытыклана иде ди. Шул инде теге Чынлап көнләшергә сәбәп бер кашанда бирмәдеме, Фәридә? Юктыр дип уйлыйм. Әмма ләкин хәтеремдә юк андый көнләшергә биргән урыннары. Хәтере начарлана гына башлаган чагы булмасын инде, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Шулай дип уйлыйк. Инде шул ук сорауны бирик әле Фәридәгә. Фәридә, син дә менә шушы сорауга җавап нинди булыр? Менә Син яшь вакытта булгандыр, бәлки аз гына. Төрлечә була бит, ул бит сәхнә кешесе. Ул бит шәп композитор кеше, баянист кеше. Төрлечә булгандыр. Кибәрлеге ул вакытта. Ул вакытта. Кызлар килеп сорап тормый, киләләр дә үбәләр. Үбәләрдә куялар, синнән сорап тормыйлар. Шуннан соңыннан инде мин аларга ничектер үземчә, Алла, мискенкәем дип кенә карап куйган чаклар була бит инде. Аның үзен жәлләгән чакларым да була. Ул инде итеп куя бит инде теге китегез моннан. Миннән куркудан түгел, ул теге үзе табигаты белән уялшан кеше. Төрлечә булды. Әмма ләкин ул вакытлар хәзер миңа кызык кебек кенә. Яшерәк чакта сәнгатьтәге кушылган гаиләләр буталышкан вакытлары да бар, ярак түгел бит инде филармония тирәсендә дә андыйлар кайрылулар да күп булды. Арагызда андый җилләр булмадымы? Бер-берегезгә хыянат булмадымы? Андый кеше белерлек, аралыкта гайбәтләр кирерлек буталышлар булмадымы, Фәридә? Ансын әйтә алмыйм, мин гайбәтләрне ишетсәм дә ишетмимен. Мин аларны күрсәм дә күрмимен дә. Чөнки ул дөнья бит ул. Төрлечә булырга мөмкин, булуы мөмкин. Кеше арасын бутаган кешеләр күп. Шуңа күрә мин кызык өчен көләм дә куям, мен андыйны ишетсәм дә. Менә сиңа бүген инде дисәң көлебрәк тә куярларын телевизор караучылар таптың бәйләнер вакытларын дип. Килеп әйтсәләр берәрсе, менә Робертны бер хатын белән күрдек дип, беренче реакция синдә нәрсә була һәм нинди адым эшлисең? Робертка ничек итеп моны әйтәсең? Кызып китәсеңме, шапырынып китәсеңме, капланып төшәсеңме, нишлисең? Юк, мин аларның берсенә дә ышанмыйм. Мин көлер идем дә куер идем. Булмый моңа. Юк. Димәк, син төптән Робертка ныклап ышанган кеше, шулай бит. Шулай. Робертны сорап та тормыйм инде. Роберт бигрәк тә шулай дип әйтәсе килә. Шулай булырга Ул тиеш. Роберт әле көлеп утыра. Фәридә турында берәрсе дә ишетсә, ул бәлки көләргә дә иренер иде кебек. Бәлки ул көләргә дә иренер иде кебек утыра. Инде менә хәзер теге бая кирдек өйгезгә дидек, арсу бүлмәләрен яратасыз дидек. Холык-фигыльләрендә төрле яклары бар бит. Өй эчендә бит инде низак кубып китүләр дә бар. Фәридә, син тавышны күбрәк чыгаручымы? Тавышны, әллә Робертмы? Яки киресенчә кайсыгыз җайлаучы? Тавыш чыкса низакта кайсыгыз башлаучы? Теге олыгая бара, ничектер акыл утырамы, хәзер оныклар бар, хәзер безгә килешмәй зифа. Безгә матур гына әйтеп, Синең нык ачуың килгәндә дә, шушы Фәридәгә бер зирәк оррак сүз әйтерин, килешмәй дип түзеп булмай бит ул, әйттерә бит ул кайбер вакыт, түзәсезме? Хәзер түзә. Хәзер түзәсеңме? ну, ни бит, мин Зифа Нагаева күк шигырь язмайм. Шигырь, сүз багажы күп Зифа Нагаева. Бәлки Зифа может... Мин анда талашканда кулланып утыра дип уйлыйсыңмы син? Мин... Талашканда бит ул җыр шигырьләре белән генә сөйләп торып булмый. Күп очракта карап кына куярга, шундый план тотам инде. Карап куям да, аннан соң бәлки тишемне кысып куярга. Тешләр бар, кысырлык. Кайбер кеше тиз генә беренче яда өйдән чыгып китә, яшьтән булмадымы андый бер җегетләр бигрәк тә. Шук аның әзер, кайбер ирнең әзер сумкасы әзер, бер күлмәге әзер, майкасы әзер. Шул ишек төбендә дежурда тора. Кая барасың китеп? Юк. Шунда кайтасы. Вокзалга барасың. Шагымал. Әйме? Фәридә, син ничек бу тавышлы вакытта? Фәридә бик кызык чакларны искә алда ахыры бездән алда көлеп тора әле ул. Юк, син кызык итеп сөйләйсең бит. Юк, андай теге сумка тиеп, чыгып китеп, теге кайтып кирип, андый хәлләр булмады. Чөнки мин әле дә балаларга да әйтәм. Балакайларым дөнья булгач төрлесе булыр. Әмма ләкин сез бер вакытта да теге чыгып китеп, өйгезен ташлап чыгып китмәгез бер вакытта. Киленнәр белән мин инде шум гына шулай сөйләшәм инде. Теге үзләрендә тавыш сизмәсәм дә, Син яхшы кыйнамы? белмим, киленнәрдән сорарга кирәк ансын. Менә хитруш.
Җавапларга да хәзерләнеп килгән бу. Юк, ансы чыннан да, Шулай да үзеңне тоясың, менә нинди кайна дип уйлыйсың үзеңне. мин аларның Менә иҗат дөньясында, кеше арасында йөргәндә, Фәридә усалрак инде, усал ул Фәридә дигәннәрендә ишеткәнем бар мин. Ул усаллыкны Фәридә кайда куллана? Әйт, сорыйм әле синнән. Менә бөтен сине усал дигәннәрдә тыңлап утырсын. усал дигәннәрдә тыңласыннар, Аллага шөкер, сонтый димәсеннәр. Главный миңа Юк, ансын ишеткәнем юк. Вот, усал дисәләр дисеннәр, чөнки усал, мин бәлки усалмындыр, усал булганнар өчен. Мин акыллымындыр, бәлки акыллы булганнар өчен. Мин төрле кыяфәттә булуым ихтимал. Чөнки усал кырында усал булмасаң, синең башыңа менеп утыралар. Әгәр дә син яхшы кырында яхшы булмасаң, усал булсаң, алай да булмый. Төрле кыяфәттә булуым ихтимал. Шуңа күрә мин балаларым кырына килгән киленнәрне мин усал итеп аларны каршы ала алмыйм, чөнки алар минем балаларым. Минем балаларны тәрбияләгән кешеләр. Шуңа күрә мин аларны яратам, аларны мин хөрмәт итәм, сердәше дә булам кай вакытны, кирәк вакытны ярдәм итәм. Үзләре сорамаса, андый ярдәмгә сезгә кирәкме дип бик теге урыс әйткән навязываться итмим. Үзләренә кирәк вакытта әлбәттә инде мин ярдәм итәм. Киңәш сорасалар бирәм, киңәшемне сорамасалар бирмим. Афарин, бик матур җаваплар Фәридә, бигрәк тә монысын көлүсез дә әйтеп куярга кирәк. Балаларга карата, киленнәргә карата, оныкларга карата бик җылы, очрашканда да җылы итеп, шулай бик матур. Біз бит аралашабыз, аралашканда балаларны сорашабыз, сөйләшәбез. Монысы инде шаярусыз әйтеп куясы килә. Чынлап та син ул яклап, сез бик яхшы ата, инәй була торган кешеләр, икегез дә, ягъни әти була торган, карт әти, нәнәй була торган кешеләр. Роберт, синен менә башка яклап Фәридәдән көнләшмәсәләрдә көнләшүчеләр бардыр. Ничек бу хатынны кая сак куеп, нинди холодильникта тотасың Фәридәне? Ник шулай диләр? Үзенә дә сорау биргәнебез бар. Бу конституция, нинди диетада диләр, менә кешеләргә карап һәр вакыт сорыйлар. Бу сорауны бирми булмый. Сездә берәр камера бармы өйдә? Салкын. Менә тәрилкә менә ашталар бит теге. Әйе. Табында тутырып бирәләр теге. Хәзер ризыклар мул бит инде. Хәзер Фәридәгә килеп итә икән, ул теге балалар писей тәрилкә була бит шундый. Шундый тәрилкә генә. Миңа юк бу була дип, бирә төбенә генә салдырып алалар. Чөнки ризыклар күп, Әйе. бөтенесе дә Менә сыймый бит анда. Шул ашауга күнектем икән. Мин ашатмыйм түгел, мин әйтәм, ашамый. Әйе. Халыкны аңлатмаска мөмкин, аңламаска име? Бәлки бала Ашау кыса дип. Ашау кысылмый, Аллага шөкер. Мин ашауга әйбәтмен, Аллага шөкер. Басып та күренсәң инде булды. Менә Әйбәт. Фәридәнең бу инде куллары алтын. Бирскидан бер дус киләм тине. Бу курсагыңны алабыз, хәзер мин упражнениялар, теге тренировкалар эшләп, бирәм күрсәтәм ти. Шуңа күрә ашауны туктатмайсың. Сез кала яздым. Курсакны алып кына куя торган берәр метод тапканнар микән? Тапканнар дип киләбез. Хәзер сине съемка бетүгә чират торачак бит бөтен гамәл курсак алдыру кая барабыз, курсак алдыру. Сезнең тапшыру аша реклама булыр инде. Каты булды. Булай да мөрәҗәгать итәрләр әле, Роберт, синең дуслар әйтерләр әле. Туган син бит анда шәпәдең бер сүз. Давай безгә дә өйрәтә әле дигәннәре булыр. Роберт та иң синең күңелеңә хуш булган сыйфат һәм азрак кына бик ошап битмән. Гомер үтә, әйтәләр бит 6-да 60-та ир үзгәрми, хатын үзгәрми диләр. Барыбер да менә камакчалап килгән, менә шушы ягыңны бетерә алмадым дигән кайсы сыйфаты бар һәм бик таянган сыйфат. Ике сыйфат әйтәле Фәридә. Таянган сыйфатлар күп, Аллага шөкер. Ул эшкерсез. Ул минем өчен бик кирәк нәрсә, эшкерсез. Һәр вакыт кайсы якка гына дисәң дә, ул һәр вакыт мине поддерживать итеп тора, бөтен яклап та. Гаиләдә дә, тормышта да, иҗатта да, бөтен яклап та ул миңа терәк. Шуңа күрә аңа шушы форсаттан файдаланып рәхмәт кенә әйтәсем килә. Кире якларын әллә инде кызып китә торган гадәтләре булды яшь вакытта, хәзер алар. Сабала инде мин теге бик шәп кеше дип бактама инде теге. Фәридә белән Робертның алтын туйлары көнендә күзгә күз карашып тапшыруына чакырганда гел рәхмәтләрдән генә торачак бу тапшыру, хөрмәтле туганнар. Һәм берәр юкмыни бер генә дә тискәре ягы булмаса бит халык ышанмаячак. Ул кызып китә торган ягы бар, әмма ләкин мин ул кызулыгына өйрәнеп беттем. Мин эндәшмәй генә шым гына карап торам да, шуның белән үтә дә китә ул шул кызулыгы. Шуннан соң инде шуннан бер 5 минут, 10 минут үткәч, үзе матурын әйтеп килеп, сөйләшеп, шулай итеп үтә дә китә ул. Мин аңа бер вакытта кычкырып дәшмим. Шуңа ул минем халыкны белеп биткән инде ул. Белә ул, мин тыныч кына бөтен нәрсәне кабул иткәнне. Шуңа безнең, наверное, бик
теге тиргәшеп Озак озак итеп үпкәләшеп йөрмибез. Фәридәдә шундый берничә сыйфат яхшы ягы. Их, шушы сыйфат өчен генә дә яшәрсең синең белән дигән яклары бармы булса, әйтик әле. Һәм инде берәр тискәре булса да ягы булмаса, хатын булуны бит инде генә мактап та торып булмыймы, Роберт? Теге дуслар арасында хатыныңны мактама, дөрес аңламаслар диләр бит шуңа күрә. Шулай булмайдыр инде дип кеше ышанмай. Шуңа күрә мин бу комментарийны мин калдырып торам. Берсенә дә җавап бирмисең. Фәридә әйтеп бетте. Яхшы ягы да, яхшы ягын Кеше мактамыйм. ышанырга тиеш. Мин сине сөйләдем бит бүтән якларын. Ничек мактады? Юк, мин бер тапкыр миңа Фән Вали Әхмәтов шылтырата. Не син эфирга чыгып утырып торып хатыныңны мактайсың ул. Мин әйтәм, мин беләм ул законнарды, мин әйтәм, мактарга туры килә, чөнки мин әйтәм, сын күңелдән шулай. Ул вакытта менә гастрольләргә бик күп йөргән идек. Филармониялар эшләр, филармониянан тышта, филармониянең планы бар инде, йөреп кайтабыз да үзебезгә акча эшләргә сып китәбез. Тормыш бит инде. Барыбыз да шулай яшәйбез. Иртән һәр кайтабыз, сәгать 6-да кайтабыз, арыганбыз. Үсәр концерт куя инек элекке заманларда. Авылдан авылга йөреп, арыта кайтабыз хәзер. Мин менә башты мендәргә терә инде и йоклап китәм инде. Теге ватлушки диләр бит инде. Хәзер минем апа бит инде теге балалар белән калып тора, ул кайтып китәләр. Һәр уларны бит тургызып мәктәпкә тәрбияләп җибәрергә кирәк. Фәридә шул килеш балаларны ашатып, эшереп, юындырып, ашатып, эшереп, киендереп мәктәпкә озаткач кына ята әйтәм, каян хәл таба икән бул дип. Шул фикеремне генә әйткәнем әйтәм. Менә бу көстөр инде бер Менә бу фикерне әле бездә кабатлау бик кирәк иде. Әлдә исеңә төште әле Фән Вали Әхмәтовка рәхмәт әйтергә кирәк, менә кашандыр шулай дип. Бүген дә кирәк булды Фәридәне мактарга, Фәннең әйтүе, име? Фән инде ул бик күптәнге без аңлан бергә укыдык та, сәнгать училищесында да бергә яшәнек, общежитиела. Аның шаяры ул. Ул шул тирә шаяра инде. Үзе дә ул килсә, Светлананы мактый. Бик яхшы итеп. Нишләргә мактый? Чөнки иптәшләрегез мактарлык иптәшләр. Аллага шөкер. Хөрмәтле дуслар, менә аш-су бүлмәсендә Фәридәне әйтми китмәй мөмкин түгел. Менә мактар җире җитте хәзер. Ниләр белән сыйлыйсың Робертны? Мин ашасам бик матур итеп ашап куям. Әмма ләкин минем әтием ягына ашаганмын. Әтием минем әле менә 86 яшь тулды. Менә фотосурәттән күрсәтермен әле. Улар җегетләр кебек. Мин әти ягына ашаганмын. Шуңа күрә аңа бу бүләк өчен рәхмәт әтиемә. Әйе. Шуңа күрә бик әйбәт Җырчы өчен бигрәк тә кирәк булган, бик кирәк, Аллага шөкер. Ул ягына мин әти ягына ашаганмын. Нәрсә белән сыйлыйм? Мин гомумән пешеренергә Аллага шөкер яратам. Ул ягым бар. Чөнки мин бик күп эзләнәм. Өстәлләргә менә кунак килгәндә бизәргә яратам өстәлләрне, төрле иттереп инде. Бүтән яклап та эзләнергә тырышам инде. Роберт нәрсә ярата дигәннән, ул бигрәк тә аш ярата. Ашны төрлечә пешергәнне ярата, төрле лагманнар пешергәнне ярата. Менә нәрсә яратмаганын әйтимме? Нәрсә яратмый икән? Плов яратмый. Нишләп? Менә минем яраткан ашым плов, әмма ләкин ул плов яратмай. Чөнки иң бәләкәй вакытта, берничә яшь вакытта аны Үзбекстанга алып барганнар. 6 яшь вакытта. Шул вакытта аны анда бит инде бездә кебек элек менә үй сайын кунак иткәннәр. Аштан ашка инде. Аштан ашка йөрткәннәр. Шул һәрбер ашка кергән сайын плов ашатканнар бу балага. Шуннан ул пловтан җиләп кайткан, хәзергә көнгә хәтлек пловны бик яратмый. Шуңа инде плов пешердем дисәң, кырына ниндидер икенче аш пешерергә кирәк. Шуннан инде ул ярата пилмән, бәлеш, шундый менә өчпешмак, шундый ашларны бик яратып ашый. Шуңа күрә мин инде бик кирәк булганда алдан да әзерләп куям, туңдырып та куям. Уяныкка койсам, күңелеңне ашсам, гармун сузып алам кичләрен. Ак иделгә төшсәм, суларында йөзсәм, артка төшеп артка хисләрен. Соңгы вакытларда сәхнәләрдә мин башкаларны белмим, сезнең гел парлап җырлаганны сагынам. Фәридә сирәгрәк чыга да, "Эй, Роберт, калды әле, бүген дә килмәде, бар әле, бер үзең җырла да кайт" дип тә әйткәне бар. Без сине күбрәк күрәсебез килә бергә Фәридә янында. Менә сез аны күбрәк итеп әйтегез әле. Менә бик тә әйбәт сорау булды бу, чөнки ничектер мин
һәрбер кеше үзенең бер төрле белән ни менән барышы менән бара дигән күр направление итеп әйтәгәндер булса. Хәзер мин теге үзем кирип киттем бер төрле бизнестен бик зур инде ул. Кәсебрәк шундый кәсеп инде бар. Кәсеп бар инде шундый теге шул мәгънәле әйтәйек теге башка эшләр белән шөгыльләнә торган инде. Чөнки бая әйткәндәй мин бик иртә сәхнәгә килгәс, ничектер хәзер бу заманга карата мин Яраклаша инде. Мин Заманыбыз концертларда мин бер вакытта ла кыйынсынып тормадым. Афишлар, билетлар алайым да сыгып китәйем, үзем сәхнәлә, үзем администратор кил шулай йөренем. Әмма ләкин менә хәзер ничектер хәзер концерт оештырырга кирәк. Кирергә кирәк, кемнедер тотырга кирәк, башы ергә кирәк инде нитергә, теге шуңа күрә мин инде кайда булдырам шул тирәләрәк йөргән. Мосын да булдыра алам мин. Әмма ләкин инде ярында хәзер мин теге касан теләйем элекке күк теге шул вакытта гына утырып язам дигән нидә түгелмен. Менә Күңел тунышкаш, илһам бөтенләй килгән бәрелгәч кенә. Шулай да дип әйтергә була. Әмма ләкин менә әле Казанда шылтыраталар, менә шул шигырь бар шуңа көй язып бирәләр нитәләр дип инде. Аңа бит теге фән, әле генә баягы фән әйтмешли, теге йыр язу утын яру түгел дип әйтә. Шуңа күрә ни инде һәрбер әйбернең вакыты бар. Теге заманында көндә йыр яза торган вакытларда булды. Хәзер инде бик җитешеп тә булмайдыр бәлкем. Минем бик анда якка хәзер бик теләгем дә бик юк дөресен әйтергә кирәк. Юк теләгем. Нишләптер сүрелдерәсе килми бит әле шундый булган композиторның күңелен. Ну көй яза алмаем түгел. Теге Рим Хасановтан теге ул анекдот булды микән сораганнар да. Рим Махмутович ничек хәзер бик көйләр язмай башлады, көйләре дигәс көй бетте дип әйтә. Көй бетте. Бик кыска гына әйткән көй бетте. Ни шаярып кына. Ну көйдә утырып язарга була инде. Аның сен теге кирәк чагында, кирәк вакытында менә әгәр дә син әйтәсең ки, шундый тема миңа кирәк, җыр кирәк миңа дисәң, шундук язып бирә ул миңа. Шуңа күрә теге үткәннәребезгә кайтсак, менә шушы җирен башкачарак эшләр дигән берәр тәңгәлегез калдымы гаиләче? Бик күп андый. булгандыр. Әйтә аламызмы тапшыруда? Әйтергә була инде. Ул хәзер секрет түгел бер кешегә дә. Гөрләтеп менә концертлар куеп йөрибез бит инде. Тегендә дуслар күп, монда теге ни шундый вакытларда ана бура тора, ана шуны алып китәр. Әйдә тегендә йөр бирәбез бушка ни өйләр төзегәндә. Әй булыр әле, булыр. Кайтып кирмәйбез, только концерт. Барда алда булыр кебек. Концерттан акса килә, теге мөлкәт бар, теге рәхәт тормыш. Менә ул шул теге Ходай Тәгалә кушкан әйбер булган дип әле уйлайм бүгенге көнне, чөнки ана шул теге инде шул әйбер шул максатлардан файдаланып каласы булган дигән фикердә мен кай вакытта. Бик күп булды анда әйберләр. Ярар, булыр әле. Ярар бул теге скромность диләр миндә аны теге юнсызлык диләр аны белмәйм. Концерт только каядыр барырга, каядыр концерт эшләргә. Җыр шаукымы йөрткән инде яшьлек белән бергә. Яшьлек белән җыр алда уй булмаган. Ике ней бар, ике апа бар. Минем монда балаларды карайлар. Без теге әйтәләр бит теге сыганнар безгә карап көнләшәләр. Чөнки бит сыганнардан әйбәтрәк икән дип шул. Хәстәрлекләр язрак алалар белә кирәк. Караучылар бар. Шундый. Булгаларга менә шушы форсаттан файдаланып, апаларга да әниләргә дә зур рәхмәт әйтәсе килә. Алар балаларны үстерешергә ярдәм иттеләр. Алар безгә инде уң кулыбыз булдылар. Шуңа күрә апайларга, Фәнзилә апа белән Әминә апага, әниләргә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Мәрхүм Биянаема бик зур рәхмәт. Ул да бик зур ярдәм итте. Балалар карашканда да. Бүгін яңадан туу булса Тимербаевлар гаиләсенә, бу бигрәк тә сиңа кагылак композитор булгач, син әле борчылып сөйләштек без Резван Хакимов белән әлеге эстрада сулышы турында. Син бераз күңелең кайтыбрак түгел, үзе теләп китебрәк барасың эстрададан, теләп максат куйгансың. Ашарыңа бар, кияреңә бар, йортың салынган, фатирың бар. Менә яңадан мин сиңа хәтта шундый сорауны биреп тормыйм. Бүген эстрадага карашың дип, чөнки кирәкми Робертка бүген. Робертның күз юнәлеше төбәше икенче төрлерәк. Рәхмәт Зифа, минем фикеремне аңлаганыңны мин беләм. Беренче көн таныштык ул, шуңа күрә мин кыскача гына җавап бирәм теге әйтәләр бит, менә естественный отбор бар дип. Естественный отбор ул әйбергә күнегергә кирәк, теге һәрбер әйбернең үзенең урыны бар, үзенең вакыты бар. Шуңа күрә инде теге моның белән теге көрәшергә кирәкмәй.
Һәрбер әйбер, һәрбер моң, һәрбер көй урынына утырып бетәчәк. Бер заман. Заман үзгәреше белән бергә Я шулай, килергә тиеш, шулай. бу шаукым Ну, килергә тиеш әмма булган ләкин- дип кабул әмма итәм. ләкин менә төртеп күрсәттең бит, менә шул Әйе. моңны, менә шулай берләрде без ташларга тиеш түгел. Барыбер да ничек кенә булганда ла без гармон, моңлы көйләр, безнең яшь чактагы көйләр һәр вакытта ла безнең белән булырга тиешләр. Шуның өчен һәр вакытта да Робертты күргән вакытта без анардан яңа җыр көтеп калырга тиешбез. Аның ничектер әле кайтышыбрак тордым дигән вакытта да үзенчә якынча аралыгында туа торган җырлары тәрәз шакып, ишек кагып торсыннар дигән теләктә каласы килә. Яраткан тамашачыларыгызга, көйләрегезгә, җырларыгызга мөкиббән булганнарга туган телдән файдаланып, тапшырудан файдаланып әйтеп калдырыр сүзләрегез дә юк түгелдер, дуслар. Безнең бит менә бергә иҗат иткән көй дә бар инде. Теге Татарстанда Салават Фатхетдинов башлап йырлап җибәрде, аннан Данир Сабиров теге килеп былтыр миңа лә бир инде шул җырды йырлаем инде Салават абый дип, теге безнең бер гомер итмәде дигән җыр. Алар аны нидер җитмәде дип Нидер җырлады, без җитмәде. икәү бер гомер җитмәде дип яздык. Ана Салават Хаманда Фатхетдинов не ди, скандальный йырны йырлайм әле бу елда. Скандал, анда чыккан тавыш ул йыр менән. Анда Шамил Зинурович мәрхүм Закиров Камал театры директоры инде. Ние ул гомер җитләнне алдың? Ние аны нидер итмәне? Мәгънәсен югалтасың Мәгънәне дип. бөтенләй бетерәсең бит дип. Үсай Ишек сөйләшмәделәр. сөйләшмәделәр алар. Әйе, менә дошман булдылар шул бер менә сүз өчен. Не авторның сүзен, фикерен син бозасың дип, анда инде теге ишетмәгән әйбер калган шуңа күрә миңа бер шигырь кирәк, менә экранга карап шуны әйтәсем килә. Минем теләгем беренчедән шул, менә шул форсаттан файдаланам. Бер генә шигыреңне бирә икән Зифа Нагаева, Роберт Тимербаев шул бәлкем матур гына итеп көй язып булашып карар. Хөрмәтле телевизор караучылар, бирмим дигән сүз турында уйда булырга мөмкин түгел. Әмма ләкин әгәр дә мин язган шигырьләр, бәлки туасы җырлар булып күңелендә яралырга, Робертна теге хәзер кирәкми әле сәхнәләргә менәргә дигән фикереннән кире кайтарса, бүген төнлә димәк йокы юк дигән сүз Амин. кабул ителде. Менә шушы Фәридәгә форсаттан дә. файдаланып, мин Туган тел телеканалына бик зур итеп рәхмәт әйтәсем килә. Бигрәк тә Зифа сиңа чакыруың өчен бик зур рәхмәт. Бу тапшыру озын гомерле булсын. Тамашачыларыбыз күп булсын. Азат Галинуровичка һәм бөтен командага бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Тамашачылар безне көтеп торсыннар һәр вакыт шушылай. Җырларыбыз язылып торсын, Роберт. Аның әле багажы бик күп. Багажы юк түгел. Шуңа күрә аңа киләчәктә язып торсын, без җырлап торыйк. Роберт уйнап, Фәридә җырлау. Ул бөтенләй икенче төрле халат, бөтенләй икенче төрле күренеш. Мөмкин кадәр без шушы халатны күрсәк иде. Сез гомерле булып, сез җырлап торып. Һәм мондый сүзләр белән тапшыруның ахырын якынлайтам. Хөрмәтле дусларыма зур итеп рәхмәт әйтеп, әйе, без бәлки чурдашларым урак урдык, урман кистек, буалар будык, ширәм җирләр күтәрдек, күлләр уйдык дип, ил өчен күкрәк кага торганнар булмабыз. Ләкин без җырларыбыз белән кеше күңелен назлап, дөньяны, тормышны яратуыбызны сөеп җырлап, гомер уздык диярбез. Бу безнең зур бәхетебез. Бу бәхетнең уртаклыгында Тимербаевлар гаиләсе булды. Күзгә күз карашып, тапшыру ахырына якынлашты. Хөрмәтле туганнар, сызганам да күлмәк җиңнәремне түтәлләргә түгел, күңелләрегезгә гөлләр күчерәм. Туган тел һәм бу тапшыру шушы юнәлештә эшли. Әгәр дә теләгегез катнашырга бар икән тапшыруда, аның геройлары булырга телисез икән, моның өчен туган телгә мөрәҗәгать итү җитә. Әлегә сау булыгыз.